Яхот булганчык еллар. Бу заман турында китап язырга уйласалар, Мәхмүд Галәүнең теге булганчык елларына аваздаш итеп шундый китап язып булыр иде, шундый атамалы. Дөрестән дә менә шундый тынгысыз заманнар, шир йөри, көн саен кеше үлеме турында хәбәрләр килеп ирешә. Әле шуңа өстәп кеше үз тормышында менә шулай теге тынгысызлый нәрсәләрдер уйлап таба. Кеше хәтере менә шул кадәр кыска. Менә 2020 елның язында булган хәбәрләрне, хәлләрне искә төшерсәк без, анда скафандр кигән кешеләр парклардагы эскәмияләргә агу сиптереп йөргәннәр иде коронавирусны үтерер өчен дип. Бу вакытлар инде менә хәзер теге онытылды, кеше тырыша буны онытты. Бу турыда инде хәзер искә төшереп тормыйбыз. Менә миндә шундый сорау туа. Тагын ел ярым узгач, менә шушы QR-кодлар, автобуска керүләр, кондукторларның шушылай дип QR-код тикшерүләре турындагы хәбәрләр, шулай ук шул хәлләр онытылмас дип нинди гарантия биреп була. Яңа төрле мәгълүмат ташкыны барлыкка чыга да, булары да онытыла. Кеше теге бу тискәре мәгълүматны тырыша оныта, булмаганда шикелле булып кала. Ул вакыт өчен теге берәүне гаепләп булмый билгеле, чөнки коронавирус турында ул вакытта мәгълүмат аз иде, шуңа күрә дә теге сакланганны Ходай саклармын дигән шикелле шундый әйберләр эшләнелде. Әмма шундый барбер сорау туа миндә. Ел ярым узгачтан бәлки менә шушылай эшләгән, хәзерге заманда эшләнелгән эшләр дә бәлки ялган булып чыгар, ялгыш булып чыгар һәм анысын да бәлки шулай тырыша онытырбыз. Минем үземә кондукторлар менә кызганыч, аларның эшләре бик авыр дип уйлыйм мин үзем. Көнүзен аяк өстендә эшлисе, кеше белән эшлисе, кешедән акча сорап эшлисе, бу бик авыр эш. Чөнки кешенең төрлесе бар, хәзер бөтен кеше псих, кутырак, нервный, кайбер кеше анда иртән талашып чыккан була, кайберсе аның тумыштан кутырак була, кемнеңдер акча түләмичә бушлай йөрисе килә. Кемдер оныткак, акча түләргә оныта, аның янына килеп махсус сорыйсы. Кемдер анда теге иртән ишеп чыккан, перегарын иснисе аның, кемдер жуынмаган, менә шундый кешеләр арасында эшли кондукторлар. Аларның план үтисе бар. Кешенең теге бөтен ачуы нишләптер, менә шушы нишләптер түгел инде, аның ни өчен икәне билгеле. Бөтен ачуы кешенең шушы кондукторлар кабул итә кешенең ачуын. Шушы теге план үтисе кебек эшләргә әле халыкны сәламәтләндерү бурычы да кондукторларга йөкләнде. Хәзер алар халыкны сәламәтләндерү белән дә шөгыльләнергә мәҗбүр. Теге җинле халык, QR-кодларга җинләнгән халык аларга бөтен ачуын аларга элеп куя. Әгәр дә теге кондуктор эше җиңел эш булса, бөтен министрларның, депутатларның балалары шунда гына эшләр иде. Булай караганда менә ул әкәмәт инде бу QR-кодлар белән. Мәсәлән, бер кибет бар иде безнең янда. Зур кибет, моңа QR-кодсыз керергә ярамый. Аларның теге сату үтмәй, кеше килә, борылып китә. Булар нишәделәр? Стеллажларны булай кысып куйдылар да, кичкенә кибет булып калды, керергә ярый булып чыкты. Элек зур кибеттә йөри иде кеше, бер-берсеннән ярак йөри иде. Хәзер теге кичкенә генә урында таптанышалар. Коронавирус куркынычы минемчә мәсәлән артты. Коронавирус куркынычы кимеде булып саналар. Кичкенә кибеткә керергә ярый. Яки тагын бер кибеттә шулай эшләделәр. Сату аз барган урынга җеп тарттырып куйганнар да отдел временно закрыт дип язып куйганнар. Кеше ул өлешкә керми, теге кичерәк урында таптаныша. Коронавирус куркынычы кимеде булып санала. Артмадымы соң инде шул теге тар кибеттә таптанышкач. Аннан соң теге халыклар җыелып бәйрәм итә торган чараларга рөхсәт бар. Мәсәлән, күпме кеше сайлаудан соң концертка барды. Анда ничә мең кеше иде. Ничә мең кешегә бергә басып концерт карарга ярый, рөхсәт. Мәсәлән, автобуска керергә ярамый. Анда берничә йөз генә кеше булса да. Концерт карамасаң да яшәп була бит инде. Кеше автобуска утырмыйча кала алмый, эшкә барасы бар кешенең. Ул аңлашыла инде менә вируска каршы көрәшү өчен вакцинация юлы сайланган һәм халыкны теге вакцинациягә өндиләр.
бу бер аңлашыла, әмма шушы максаттагы кайбер алымнарны кабул итеп бетереп булмый. Чөнки менә кеше аңларлык түгел, кешенең башына сыймый бу бер. Чөнки шушындай хәлләргә кеше карый да, аның ышанышы югала акцияләргә. Мәсәлән, шулай дип әйтәләр бит инде. Имезгән аналарга прививка ярамый дип әйтәләр иде. Бер ай гына узды, әйтәләр, ярый. Теге вакцина прививкада үзгәрмәде. Имезә торган аналарны да чит планетадан алып кайтмадылар, алар да шул ук. Ярый. Шунысын әйттеләр, гриппка әгәр дә вакцина кадатасың икән, ясатасың икән, гриппка каршы инде, коронавируска каршы ясатмыйча торырга кирәк. Ай ярым уздымы, әйтәләр. Ярый. Тегесе дә үзгәрмәде, тегесенең вакцинасы да үзгәрмәде, монысыныкы да үзгәрмәде. Нишләптер бер кешенең теге сүзе белән рөхсәт булып калды. Нәрсә үзгәрде соң? Моңа карап торган кешеләр билгеле, теге ул кешеләрнең ышанышы кими, шушындай хәлләр булып торганнан соң кеше бит инде моны күрә һәм ул бит инде юләр түгел. Шуңа күрә ул шундый нәтиҗә ясый, теге ышанышы кими дип әйтүем инде. Һәм тагын бер шундый кызыгай бер мәсәлән, кеше әгәр дә вакцина ясаткан икән, прививкасы бар икән инде кешенең, һәм ул ширли икән, аның QR коды юкка чыгачак. Менә мин монсында бик теге аңлап бетермим. Ни өчен шулай соң ул? Кеше бит инде хәзер ширләп битә икән, минем теге QR кодым юкка чыкмасын, әрәм булмасын дип, ул соңгы чиккә хәтлек бармыйча шир таратып йөрәячәк, аның хәле авыраячак. Мин мәсәлән моны теге үзем дөрес түгел дип уйлыйм. Менә аның теге табиблары да төрлечә әйтә. Менә минем бер танышым бар, ул теге бик тә вакцина тарафдары дип әйтим инде, актив тарафдары, антиваксерларны бер дә сөйми. Бу ревакцинациягә барган. Табиб моңа әйтә икән, сиңа нәрсә кирәк соң ревакцинация? Синең QR кодың бар бит инде дип. Теге минем танышым инде бу табибны üzгөләп ыргыта язган шул сүз өчен. Аның теге вакциналары тиз эшләнелгән инде сүз дә юк, халыкны аларга ышанырга дигән теге дәлилләр дә азрактыр. Һәм теге кеше сорый икән, вакцина кадатыргамы, юкмы дип теге вакцинага ышанмаган кеше шундый теге миңа менә дәлилләр әйт, нишләп вакцина кадатырга кирәк миңа дип әйтә икән. Түгел генә менә җавап бирергә кыен, чын дөресен генә әйткәндә. Чөнки син әйтәсең икән, вакцина кадат дип, әллә син кадатырсаң, ул ширләп китер. Андый кешеләр дә ширли бит. Кадатма дип әйтәсең икән, әллә ул кадатмаста ширләр. Шуңа күрә менә теге анык кына җавапны бирү кыен, билгеле табиблар анда кадатыгыз дип әйтәләр инде. Менә тагын бер шундый бер мәгълүмат бар, вакцина кадаткан кешеләр арасында көчле итеп авырткан кешеләр аз дип әйтәләр. Менә кызыл зонада булган кешеләр, бу реаль кешеләр теге ниндидер уйлап табылган әкият түгел. Мәсәлән, минем үземнең теге танышларымның да шулай дип әйткәне бар. Авыр хәлдә булучы кешеләр азрак дип әйтәләр, вакцина кадаткан кешеләр арасында бу шир белән авыручылар. Һәм шул ук вакытта тагын бер теге мәгълүмат та бар инде, менә былтыр бит инде вакцинасы да юк иде, прививкасы да юк иде, прививкалы кешеләр дә юк иде. Авыручылар һәм үлүчеләр саны азрак иде кебек былтыр, быелга караганда. Моны аңлаталар инде ширнең яңа төрле теге мутацияләре чыгуы белән. Әмма теге һәркемнең үз дөрестлеге теге бер мәзәктәгечә, син дә хаклы, ул да хаклы дигән кебек. Төрле кеше төрлечә теге үзенә яраклы мәгълүматны эзләп табып, тырышып, шулай таба ала хәзерге заманда. Минем үземнең фикеремчә, менә үземнең теге танышларым мисалларыннан да чыгып шулай дип әйтә алам. Әз генә авыру билгеләре булган кешене дә өйендә калырга, эшкә бармаска дигән өндәү булырга тиештер дип уйлыйм мин үзем. Һәм шуңа шартлар булдырырга кирәктер. Эш урыннарында һәм теге табибларның аңа килүе тизрәк, мөмкин кадәр тизрәк өендә дәвалый башлауы булдырырга кирәктер дип уйлыйм мин үзем. Ничек итеп булса да, чөнки менә кеше күпме шундый очракларны беләм,
язып та торалар. Ул турыда кеше ширли башлый, әмма эшкә йөрүен дәвам итә. Беренчедән ширне тарата, икенчедән үзендәге ширне көчәйтә, үзлеге. Шул рәвешчә менә шир таралганнан тарала бара. Мөмкин кадәр менә шушы ширле кешеләрне өйдә калдырырга, чыгарып йөртмәскә ниндидер шушындый шартлар тудырасы иде. Менә бөтен ширләрендә бит инде ике төрле юл белән җиңгәннәр дип әйтәләр. Аның берсе инде теге шир узып китә берничә дулкын булып, күп кешеләрне үтерә, күп кешеләр аркылы уза һәм үзгәрә, кеше көйми. Тагын бер усулы бар инде прививка. Монысы теге аз корбаннар исәбенә булдырыла торганы, прививкалы кешеләр күбәйгән саен ширнең таралу көче көйми. Менә бездә шушы усул сайлап алынган. Билгеле инде беренче усул сайлап, ни өчен беренче усул сайлап алынмавы. Әмма тагын шул сораулар туа бит инде. Теге бер мәзәк бар бит инде, татар мәзәге, бер кеше кые төбендә айны күргәндә, айны тартып чыгарам дип тырышкан да теге ыргак кые төбенә эләгеп калган, бу тарткан, ыргак ычкынып киткән, бу чалкан барып төшкән, күктәге айны күргәндә, ай чыгуын чыктың, мине генә яктың дип әйтә ди. Бу ширне дә шушы рәвешчә теге җиңәбез дип бик каты тырышып, халыкны ярсытып, без теге бүтән ниндидер тискәре нәтиҗәләргә барып җитмәгәйбез дигән курку бар шундый. Инде моңа кадәр дә әйтәләр бит инде, чит кешеләр компаниясендә менә теге талашып китәсең килми икән, берничә темага сөйләшергә ярамый дип. Дин темасында, милләт темасы, Путин, Украина, шул темалар турында авызыңны ачмауың хәерлерәк. Менә шушы темалар соңгы елларда артканнан арта бара. Моңа җан исәп өстәлдә, менә соңгы елларда. Хәзер инде менә өстәлдә шушы вакцина темасы. Бу темага теге бик тискәре каршы кешеләр бар, бу вакцина яклы кешеләр бар. Һәм бу темага сөйләшә башласаң, теге халыкны ярсыта торган шундый темаларга әйләнде. Менә бу темаларның арта баруы һәм халык арасындагы менә шушы теге социаль киеренкелекнең артуы мин бердә файдага дип уйламыйм. Бу юньле әйбер түгел, халыкның шушындый нервлануы. Чөнки теге дошманлашуга китерә, бу кешеләрнең дошманлашуына китерә. Теге шуңа күрә шушындый теге сөйләшергә ярамый торган темалар арта, бер заманда шундый законда кабул итүләре бар әле. Талашасың килми икән, бер кулың белән авызыңны, берсе белән артыңны кабып йөр, шылт иткән тавышта чыкмасын, шыпырт кына йөр дигән шундый законда кабул итеп куюлары бар. Әмма кешенең бит теге пружинасы чыдарлык түгел, мәңгелек түгел, ул кысыла да я сына, я кирегә атып бәрә. Менә шуңа күрә шушындый шартларга китереп җиткерәсе түгел иде.